Рүстем Алиулы Миннаханов. Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россия Федерациясының хезмәт геройы Минтимер Шәрипулы Шәймиев. Hayırlı irte barazga da isəmisiz. Rahmet barazga da. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı gün. Muhterem отырышта катнашучылар, газиз милләттәшләр, кадерле кунаклар. Милли тормыш һәм дин 11-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумының пленар утырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Muhterem din кардәшләребез һәм килгән кунаклар. Biz bu forumni 11-нче тапкыр үткәрәбез һәм һәрбер форумда безнең Татарстан Республикасы президенты Рөстем Нургалиулы Минниханов катнаша. Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Россия Федерациясының хезмәт геройы Минтимер Шәрипулы Шәймиев катнаша. Узган ел кызганычка каршы пандемия игълан ителү сәбәпле форумны уздыра алмадык. Быел Худайның рәхмәте белән җыелырга насип булды. Барыгызны да Казаныбызда сәламлыйбыз. Әлеге татар дин әһелләре форумы 2020 елның 29 августында милләт җыенында кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла. Татарларның тормыш юнәлешен һәм каралышларын нигезендә мәсләк һәм иман билгеледи бу документта. Шуннан да ата-бабаларыбызның 922 елда ирекле һәм рәсми рәвештә кабул ителгән ислам дине милләтебезне берләштерүдә, телне, мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерүдә гаять зур роль уйный. Киләсе 2022 елда біз Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүнең 1100 еллык юбилеен бәйрәм итәчәкбез. 1100 элек татар халкы үзенең яшәү рәвешен ислам кануннары нигезендә оештыруны максат итеп куя һәм бер вакытта да бу карарыннан кире чигенмәй. Халкыбызга бик күп асыл сыйфатлар ислам дине аша кергән. Алар бүгендә милләттәшләребезгә дөнья халыклары арасында бердәм кавым булып яшәргә куәт бирә. Татарстан татарларның рухи үзәге булып тора. Ул милләтебез өчен шанычлы таяныч. Мәгълүм булганча, агымдагы елда илебездә халык саны алу кампаниясе узачак. Бу чараларның мөһимләрен барыбыз да аңлыйбыз. Бөтен дөнья татар конгрессы татар халкына булачак Бөтен Россия халык санын алу белән бәйле мөрәҗәгате белән чыкты. Әлеге документ сезгә тәкъдим ителде. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең форумда Татарстан Республикасыннан һәм Россия Федерациясының 72 төбәгеннән 1200 делегат катнаша.
Биредә шулай ук хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы рәсми вәкилләре, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзалары, галимнәр, сәнгать әһелләре, Татарстанның район һәм шәһәр башкалыклары, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре дә бар. Пленар утырыш онлайн рәвештә Татар информ порталында һәм Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында да күрсәтелә. Делегатларның 1086-сы ир-ат һәм 114-е хатын-кызлар. Әлеге мөслимәләр мәчет мәдрәсәләренең мөгаллимнәре, төрле дини газет журналларының, интернет сәхифәләренең хезмәткәрләре. Иң өлкән делегат 1925 елгы Калининград өлкәсен мөселманнарын аксакал шурасы рәисе, Бөек Ватан сугышы ветераны Калининград шәһәренең беренче коменданты Хаким хәзрәт Биктеев. Ул президиумда утыра. Иң яшьләре безнең 19 яшьлек Мәскәү шәһәреннән мәдәният үзәге каршында эшләп килүче мәдрәсә мөгаллиме Ринат Исхан улы, алар 2002 елгылар, һәм Әмран Фамал улы Рязань өлкәсе Пронск районы мөселманның җирле дини оешмасы активисты. Шуңа күрә менә әйтәбез инде 19 яшьтән 97 яшькә хәтле менә делегатлар арасында күреп торабыз ничә буын җитәкчеләребез һәм дин әһелләре икәнен. Коръән уку өчен минбәргә Татарстан Республикасы Яшел Үзән районы имам мөхтәсибе Габдулхамид хәзрәт чакырыла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дұға қылуны Бейік Ватан соғышы ветераны
Хаким хәзрәттән сорар идек. İlahi Rabbim, biride cihilgan bizde din Tatar hakkı ben bargızına da çen küngilden sizni tabi ilmi. Migayinde kadir 97. yaş. Kaçan biz yaş vakitlarda ırlap, nitip, kim de kürmesin, kim de bilmesin deyip biz öğrendik, eniler ettiler arasında ukarga. Biz sakladık Allah'a şekeriz bizden dinimiz ne? Tataristan'dan prezidenti Minnihanov Nurgali'ye etkençe eğer de biz dilini, dinini unutsak biz yugalabız. Biri de oturgan din, dil kardeşleri biz sezgemiyor. Benim nindi zor sırağım var. Elhamdülillah şükür. Bizde biri de cidiler. Biz üye kayıtkanlansın. Nerse söylediler biri de. Nindi akıllı işler ettiler. Bizim halkımızga etirge tirişler biz. Min sizge barıgıza büyük zor sırağım var. Minin de tek güzemini min afiyetiz, eten min de min deyip irtegeyi kişete gel. Bettin bizden dinni sağlayıcılar siz birine oturganlar. Büyük zor rahmi bir de prezident'e oturganlar bizden prezident Minnihanov. Şaymiyev. Allah Teala Rabbim uzun izgi ömür versin. Allah bizni cidiler. Biriler bizge mümkünlük. Biri de nindi terekler bulganaklı üye kayıtkanlarsın. Bizden tuganlarımızı eserge sıralamış sizden. İlahi Rabbim, bari kızga kaçlara bir de oturganlar. Allah Teala uzun izgi ömür versin yüzüzge. Allah Teala saklasın bala kazadan. Biz tarafımızda 76. yıl soğuşsuz. Min soğuşta buldum. Yaralangan kişi ağırlıklarını gördüm. İlahi Rabbim, siz andı ağırlıkını görmeyiz. Sizge benim sırağım var. Biri de direktör bizim ele akademinin anarga. Bir zor işli başladık. Allah kabul kılsın sizin tileklerinizge. Biri de oturgan din kardeşlerine vakitini ülkermek için barıgızga da uzun izgi ömürler, saklağız dilini, saklağız dinini. Eğer de siz, biz birge dinini, tinini saklamasak, biz üzümüzünü etelmemiz atarlar deyip. Tataristan'ın prezidenti var, Tatar mümkün, Tatar. Eğer de anıgın sineki Tatar bulsa, şimdi sığıratelini sözler, eğer de anıgın Tatar bulsa, şandağına silmoş etergeçsiz şimdi Tatar deyip. Rabbim, barıgızga, biri de oturganlarga, Allah Teala sağlık bizimizge, özden izgümer. Saklağız bizden dilini, saklağız bizden dinini. İlahim, bizden sırağın kabul kılsın. Sizge barıgızga da biri de oturganlarga, Allah Rabbim, özden izgümerler. Özden izgümerler. Biz büyük zor işlerini alıp barığızda oğuşta olsun. İlahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah bizden din karıştırırız. Sağ bulunuz. Allah Teala barıgızda ilahim özden izgümerler. Tilegen tilekleriniz kabul olsun. Allah Ekber. Bek zor rahmat. Hazret. Hürmetli cemaat,
Сүзне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов ала. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram forumda qatnashuvchilar, hurmatli hazratlar, hammagizning menda Qozonda bugun ko'rishga, uchrashuvga biz bek shod ham dunyolar biroz o'nglana boshladi. 2020 yıl ул бик авыр булды. Бөтен яктан да күп кенә якын кешеләребезне югалтык. Аңа карамастан, менә быел безнең бергәләп җыелып, форумда безне борчый торган мәсьәләләрне фикер алышып, очрашып, сөйләшергә һәм Алла берсе иртәгә менә Булгарга юл тотабыз. Анда безнең зур гына вакыйгалар була. Без быел ул безнең өчен икенче елга Булгарның 1100 еллыгын үткәрү буенча зур гына эшләрне быел башлап бирәбез. Әлбәттә, бүгенге көндә мин бик рәхмәтле, 1100-дән артык менә безнең хәзрәтләребез чит өлкәләрдән монда Татарстаныбызга килде. Һәм безнең сезнең белән сөйләшергә, сезнең белән фикерләшергә һәм күп кенә мәсьәләләрне ачыкларга мөмкинлегебез бар. Быел 2021 ел ул безнең өчен бик нык итеп эшләргә кирәк. Менә октябрь аенда халык саны алу процессы барачак. Һәм без һәммәбездә үзебезнең милләтебезнең патриотлары. Шуңа күрә татар кешесе ул татар булып язылырга тиеш. Һәм бу эштә biz sizga gül tayanıp işledik, bugün de sizga tayanabız. Әлбәттә, безнең bütün dünya Tatar Kongresi бик зур эш үткәрә. Урыннарда без сездән башка алай таянып эшләргә мөмкинлегебез юк. Беренчедән, һәр милләт үзенең киләчәге турында уйлый. Ул киләчәк нәрсә? Әгәр дә син телеңе, динеңе югалсаң, бу милләтнең киләчәге юк. Бу мәсьәлә ул бездән башка бүтән кешегә кирәк түгел. Шуңа күрә менә шушы зур эшләрне эшләгәнегез өчен, шушы эштә шундый үзегезнең милләтчән булганыгыз өчен мин рәхмәтемне әйтәсем килә һәм киләчәктә дә менә без бергәләп үзебезнең милләтебез, үзебезнең динебез турында борчылып булган безнең тарихны киләчәк буынга яшьләргә тапшырырбыз дип уйлыйм. Республика карата әйтәсем килә, былтыргы ел бик хайран гына авыр булды. Быел эшләребез уңай бара. Алла берсә, күп кенә проектлар хәл итәбез. Иң зур проект менә 2нче елга безгә Булгарның исламны 1100 ел элек кабул итү безнең ата-бабаларыбыз белән ул безнең өчен бик зур вакыйга. Бу мәсьәләдә безнең президентыбыз Владимир Владимирович карар кабул итте. Ул карарда оргкомитетның җитәкчесе итеп безнең татар җегете Хуснуллин Марат Шакирҗан улын кабул итте. Иртәгә Алла берсә ул Булгарда безнең белән була. Һәм без инде әле федерал оештыру комитеты ешмады, Татарстанның оештыру комитетын без бүген карарга кул куйдык. Шуңа күрә мондагы форумдагы сөйләшкән сүзләр
планлаштырган эшләр кабул, Ходай кабул итеп алыр дип уйлыйбыз. Һәм яңадан һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Бүгенге көндә исәнлектән дә кадерле әйбер юк. Үзегезне саклагыз. Бу ковид дигән әйбер бер кая китмәде. Көн сайын менә республика буенча да без 10-12 кеше атнага югалтабыз. Безнең республикада бу мәсьәләдә ниндер уңайрак дип саныйбыз без. Шуңа күрә ул бер кая китмәде. Менә вакциналар бар. Әгәр дә сезнең ниндер авырлыклар бар икән, үзегездә урыннарда бездә вакциналар бар. Без сезгә бу мәсьәләдә ярдәм күрсәтергә һәм бүтән мәсьәләләр буенча да без сезнең белән бергә, без кая гына барсак та үзебезнең милләттәшләребез белән очрашабыз, фикерләшәбез, көчтән килгән ярдәм итәбез, урындагы җитәкчеләр белән фикерләшәбез һәм бу эшне киләчәктә дә алып барыбыз дип ышанып калам. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык һәм очрашулар гел еш булмаса да елга бер мәртәбә очрашабыз. Безнең бүләкләребез бар. Рөхсәт итсәгез, шу бүләкләрне тапшырам. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рустам Нургалиевич. Хәзер татар халкының мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәгән, бу елда күп хезмәт куйган хөрмәтле дин әһелләребезгә Президентыбыз Рустам Нургалиевич Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләрен тапшыра. Татарстан Республикасы Президенты указы негезендә рухи әхлакый хәзинәләрне саклауга һәм үстерүгә, тынычлыкны һәм конфессия-ара татулыкны ныгытуга зур өлеш кертү өчен Дуслык ордены белән Уфа шәһәре Киров районының Ихлас мөселман дини оешмасы мәҗлесе мәхәллә җыены рәисе Галләмов Мөхәммәд Мустафа улы бүләкләнде. Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнделәр. Ханты-Манси автономияле округы Югра мөселманнары дини нәзарәте рәисе, Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Саматов Таһир Габдулхак улы. Чувашстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте рәисе Хайбуллов Мансур Максут улы. Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Кемерово өлкәсе мөселманнары дини нәзарәте мөфтие, Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Бикшәнтәев Таһир Әхмәдулла улы. Рязань өлкәсе мөселманнары дини нәзарәте Рязань мөхтәсибәте рәисе Булташиев Ринат Әмир улы. Ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Җиһаншин Ильяс Исхак улы. Төмән өлкәсенең Яшь буын яшьләр татар иҗтимагый оешмасы рәисе киңәшчесе, Бөтен дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле Насыров Ринат Хәмзә улы.
Россия мусульманнары үзәк диния нәзарәте составындагы Ульяновск өлкәсе мусульманнары төбәк диния нәзарәте баш казые Сөлейманов Сәүбән Юнус улы. Бүтін дүния Татар Конгрессы Халыкара берлеге башкарма комитеты агзасы. Бүтін дүния Татар Конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Хәсәнов Рәуф Юсуф улы. Себер мусульманнары диния нәзарәте мөфтие Шакирҗанов Зөлкарнәй Шакирҗан улы. Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә рухи әхлакый традицияларны үстерүгә, конфессияләр арасындагы татулыкны һәм тынычлыкны ныгытуга өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелде. Башкортстан Республикасы мусульманнары диния нәзарәтенең Бурай авылы тарихи мәчете рәисе имам хатибы Зарипов Рифат Сәйетзада улына, Санкт-Петербург шәһәренең Нур Плюс татар җәмгыяте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Мәхтиев Ринат Рәуф улына, Ростов өлкәсенең Якташлар татар-башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы идарәсе агзасы, Дондагы Ростов шәһәре җәмгыять мәчете имам хатибы Синдикаев Илдар Кәрибулла улына, Ярославль өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Хаҗипов Ясәви Таһир улына, бүләкләр тапшырылды. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиулы. Аллаһ насип етсен, сезнең кул астында 1100 елга зурлап әзерләнеп, Аллаһ теләсә 2нче елга да шулай очрашып, тарихи, дини зур бәйрәм ясарга. Хәзер җәмәгать инде чыгыш ясаучыларга килешәбез. Шул вакытта әйтәсе килә, мин тәкъдим итәрем инде чыгыш ясаганда регламент нигезендә 7 минут куярга, шуңа күрә каршылар юк дип уйлыйм. Һәм сүзне хәзер бирдем инде Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Самигуллинга. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хөрмәтле Рустам Нургалиулы, хөрмәтле Минтимир Шәрипулы,
мөхтәрәм хәзрәтләр, милләттәшләр, дин кардәшләрем, сезне ватаныбыз Татарстанда, мәркәзебез Казанда, бөтен Россия татар дин әһелләре форумында сәламләргә рөхсәт итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгенге җыеныбыз якынлашып килүче бик зур тарихи дата. Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгы алдыннан уза. Бу вакыйганы Татарстан белән генә бәйләргә ярамый. Хакыйкатьтә аны хәтта Россия белән шикләү дөрес булмас иде. Чөнки Болгар бабаларыбыз исламны рәсми һәм ирекле рәвештә кабул итеп, бөтен дөньяга динара һәм халыкара татулыкның күркәм үрнәген күрсәтә. Бу тарихи вакыйгадан безнең өчен иң кыйммәтле сабак шушы булырга тиеш. Кылычтан куркып түгел, күркәм үгет аша безнең бабайлар үз теләкләре белән исламны кабул итә. Менә динара һәм милләт-ара татулыкның сәре кайда. Хөрмәтле хәзрәтләр, 1100 еллык дәүләт дәрәҗәсендә билгеләп үтеләчәк. Шунлыкта бу Россия мусульманнарына илебез җитәкчелегенең зур бүлеге. Шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, без татар дин әһелләре җәмгыятьтә ислам турында хөкем сөргән тискәре фикерне үзгәртә алмасак, милләттәшләребездә динни, милли үзаңны уята алмасак, Рамазанны ураза тотмыйча заяга уздырган шикелле, 1100 еллыкка әзерлек вакытында бушка уздырган шикелле булачакбыз. Шуңа күрә Татарстан диния нәзарәте сезнең белән үзенең зур тәҗрибәсен һәм хезмәтләрен уртаклашырга әзер. Безнең барлык проектлар Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарыла. Кулланыгыз, тыңлагыз, укыгыз һәм карагыз гына. Мөфтият сезгә ничек ярдәм итә ала һәм нәрсә тәкъдим итә? Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан муфтияты татар телендә беренче онлайн мәдрәсәсен эшләтеп җибәрде. Ягъни хәзер ислам дине нигезләрен читтән торып, планетаның телесе кайсы почмагында яшәп, интернет аша өйрәнеп була. Мәдрәсә 100% татар телендә. Проект мәчет каршындагы курслар программасына нигезләнеп эшләнде һәм мәчетләре булмаган, яисә мәчет каршындагы курслар оештырылмаган җирлекләрендә яшәүче татарларга яки вакыты кысынкы булган милләттәшләргә дини белем алырга ярдәм итә. Онлайн мәдрәсә.татар адресы буенча урнашкан. Аңа шулай ук iOS һәм Android базасындагы смартфоннар өчен эшләнгән махсус мобиль кушымта аша да кирип укып була. Татар мәдрәсәсе дип исемләнгән мобиль кушымтаны кесе телефонына Play Market һәм App Store'да күчереп алырга мөмкин. Булар барысы да бушлай. Татар мусульман мәктәпләрен булдыру буенча да муфтият зур тәҗрибә туплады. Бүгенге көндә Татарстанда Әлмәттә Нур мәктәбе, Алабугада Ихсан мәктәбе, Балтачта малайлар өчен ярдәм мусульман пансионаты эшли. Чиратта тагын Түбәнкама һәм Яршаллы шәһәрләре. Татар мусульман мәктәпләрен ачуның юридик үзенчәлекләрен, тәртибен, иң кулай юлларын без сезгә күрсәтергә һәм консультация бирергә әзер. Рәхим итегез. Җәмәгать, 1100 еллык Россия университетларында һәм фәнни үзәкләрдә татар дини илаһият мирасын өйрәнүгә яхшы этәргәч була алыр иде. Шундый ихтияҗны сез галимнәр, дин белгечләре белән аралашып булдыра аласыз. Сүз нәрсә турында? Нәзарәттә 2013 елдан бирле darulkutub.com дип исемләнгән бушлай электрон китапхана эшли. Аның белгечләре Казанда 1918 елга кадәр чыккан китапларны эзләп табып, аларны электрон версияга күчереп сайтка куя. Соңгы 4 ел эшендә китапхана фонды 1200 иске китап белән тулыландырылды. Аларны укырга, йөкләп күчереп алырга һәм өйрәнергә мөмкин. Кабатлап әйтәм, бушлай. Дарул Ифта мусульман кол үзәге. Бушлай федераль номерлы шариғат мәсьәләләре буенча телефон аша консультация бирүче үзәк ул. Аны без 2019 елда булдырдык. Былтыр кол үзәк аша безнең шариғат белгечләре 10 меңгә якын мөрәҗәгатьне кабул итте. Җаваплар телефон, WhatsApp, электрон почта аша Ханафи мәзһәбе буенча берничә телдә бирелә. Бу телефонны исегездә калдырыгыз. 800 222 76 67 шалтырату бушлай.
Без сезнең белән тагын бер үзебезнең казанышны бүлешергә әзер. 2018 елда Хузур ТВ мусульман телеканалы эшли башлады. Бүгенге көндә ул интернет шелтәләрендә һәм кабель канал буларак илнең 9 төбәгендә күрсәтә. Хузур ТВ телеканалының сигналын без, әгәр дә ихтияҗ булса, төбәкләргә бушка җибәрәбез. Сезгә бары тик кабельле телевидение операторлары белән багланышларны алып барырга гына кирәк. Азан мусульман радиосы шулай ук интернет шелтәләрендә һәм мобиль кушымта рәвешендә бушлай эшли. Сез аны да дәгъват инструменты буларак куллана аласыз. Әмма дәгъват өлкәсендә нәзарәтнең иң мөһим казанышны булып имам-хатиблар тарафыннан гыйбадәт кылулар һәм дини юлалар уздыру турында нигезләмә торадыр мөгаен. Документны әзерләүдә барлык имам-мухтасибләр һәм казыйлар катнашты. Бу безнең уртак хезмәт җимешебез. Нигезләмә имамнар һәм гомумән дин кардәшләребез арасындагы ислам гыйбадәтләренә кагылышлы барлык бәхәсләргә зур бер нокта куйды. Чөнки анда бөтен сорауларга да җавап бар. Татарстанда нәзарәтнең барлык имамнары үз дини эшенлекләрен шушы нигезләмәдә күрсәткән тәртип буенча башкара. Тәртипләр татар мусульман гырыф-гадәтләрен саклау механизмы булып тора. Кирәксәнсәгез, документны кулланма буларак файдалану өчен сезгә җибәрә алабыз. Халыкка Коръәннең асыл мәгънәләрен аңлатуда ярдәм. Белгәнегезчә, 2019 елда Татарстан мөфтияте Коръәннең рус һәм татар телләрендә тәрҗемәләрен әзерләп бастырды. Тәрҗемәләр китап буларак кына түгел, аудиоверсия, Коръән каләме, Коръән лампасы һәм бушлай мобиль кушымталар рәвешендә дә дөньяга чыкты. Ягъни Коръәнне аңларга теләгән һәркем аны кесе телефонына бушлай күчереп алып тыңлый һәм укый ала. Мобиль кушымталар iOS һәм Android эшләнде. Оларны Quran.tafsir һәм Quran.tafsir исемнәре астында Play Market һәм App Store'да табарга мөмкин. Алга таба, җәмәгать, гомумән татар телен һәм татар милли үзенчәлекләрне саклап калуга зур өлешне мәчетләр кертә. Алай гына түгел, татарлар арасында милли үзаңны үстерүдә, татар теленең куллану даирәсен киңәйтүдә, туган телне өйрәтү мәсьәләләрендә мәчетләр бүген хәл иткеч роль уйный. Сезнең күбегез имамнар, мөфтиләр генә түгел, татар милли мәдәни оешмалар җитәкчеләре дә булып торасыз. Безнең бурыч мәчетләрне татар тормышы кайнап торган үзәкләр итү. Мәчетләрдә татар телле мөхит хөкем сөрергә тиеш. Аны ничек тудырырга? Татар телле шаралар уздырырга, балалар һәм яшьләр өчен татар телле каникуллар оештырырга, халыкка дини консультацияне татар телендә бирергә. Мөхтәрәм хәзрәтләр, тиздән Россиядә халык санын алу кампаниясе көтелә. Татар милләте өчен ул үзенә күрә бер сынау булачак. Милли бердәмлек, милли үзаңны сынау, переписне уздыруның алымнарына төрлечә карарга мөмкин. Әмма татарлар үзләрен татар дип яздырырга теләмәүләре күренеше халкыбызның таркау, милләттәшләребезнең ихтиярсыз, битараф, аумакай булуын дәлилли. Якынлашып килүче халык санын алуда татарлар үзен нинди яктан күрсәтер? Сезне мәхәлләләрегездә туган тел, туган туфрак, милли үзаң кебек төшенчәләр турында аңлатырга чакырам. Моның өчен үземнең чыгышта санап киткән мөмкинлекләрдән рәхәтләнеп файдаланырга мөмкин. Сүземне йомгаклап, илебезнең төрле почмакларында хезмәт итүче милләттәшләрне, татар хәзрәтләрен бергә Казанда җыйган өчен оештыручыларга бөтен дөнья татар конгрессына ихластан зур рәхмәт. Васил Гаязович, Данис Фанисович, Аллаһ разый булсын. Диния нәзарәте һәр шәхс сезнең теләктәшлекне тоеп яши. Киләчәктә дә хезмәттәшлектә, фикердәшлектә, бердәмлектә булырга язсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Бик зур рәхмәт, Камил хәзрәт. Җәмәгать менә әйтәсем килә, безнең инде бүген бу очрашу Бөек Тукаебыз әйткән, "И туган тел, синдә булган иңгелек кыйлган доган нигезендә бара." Шуңа күрә инде Аллаһ теләсә барса да кабул булсын. Хәзер рөхсәт итсәгез, мин сүзне Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәте рәисе мөфти Талгат хәзрәт Таҗетдингә бирер идем.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve bihi nesta'in. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem Prezidentimiz Rüstem Efendi Nuralioğlu hem evvel Prezidentimiz Tataristan'da hem bugünkü günümüzde de en büyük aksakalımız muhterem Mintimir Efendi Şerifoğlu Kamil Hazret bu meclisinde alıp barışı işlerinde yanartıp alıp neticeye getiriştirge Allah hareketlerin kuruşu Vasil kardeşimiz Ayasoğlu muhterem hazretler, devlet vekilleri cümle gezinde bu tarihi 11. meclisimizde ilimizin Uzak Dünya Nazaratı isminden selamlayayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah evvel ahırların kılsaydı. Ötken yıl көңілсіз buldu. Virüs kına tügül, şuşlaytırıp birbirimizni körüden de nevmiz bulup, lakin şuluk vakitte Allah'ın yalgızlığına da delil buldu. Allah'ın kudretine delil buldu. Bütün dünya kaynap, birbirine kural ezirlep, bitirge azaplanğan vakitinde közge de görünmegen bir virüs bile Allah SWT her kaysımızını ornuna oturttu. Bütün illerde onu dehşet bile barğanlığın körüp durabız. Hindistan olsun, hatta hacdan mahrum bulup, bir yılda 60 bin güne kişi bütün dünyadan hacda katnaşa deyip söylüyorlar. Braziliyalar falanlar üter Allah nasip etse biz şunsun aşık bile biz. Ağzını kaplasan da, kolunu juvsan da Allah'ın takdiri ananın karnında 4 ay vakitte oku yazılgan. Lakin saklanırga hiç şeksiz deyişli. Öpke bir kimge de yok. Bu Allah hizmetini, bu belege Allah hizmetini alıp barışı devletimizge de tabiplarga bilhassa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü de aytdı, sultan bulmağın düşke ayakta atlama, tabip bulmağın düşten kaç diye. Bu meclisimiz ulu fırsat. İmamlarımında. Kaybıravlar Abdurida, belki devlet kişileri kul şapmıyorlar, orden medaller vergen vakitte da deyip. Şeytanlı kubeytesileri kilmi. Kul nesedir bulsa da işlerge deyiş. Ya kaşık, ya kürek, ya kalem tuturga deyişli. Onlarda tügül. Firişteler bütünüsü körüp tura. Lakin işlengen işler iskitkiş olu. Biz bu meclisimizde bu kararlarını da karab. Uzak Dünya Nazaratı isminden bütün bu programmalarını can köngülden hukukluybız, iskitkiş itirip ezirlengen, ilkigi ütken meclislerimizdeki kararlardan da ulu derecede üstün, görkem, tüplü. Allah'a şükür. Şunun için de biz bütün mahallelerimiz, ilimizin bütün tarmaklarında, bütün ülkelerinde milli turmuş hem din hakkında umumen turmuşumuzni alıp baruda milli uyuşmalarımız bile iş itirge hem başka milletlerniki bilen de 193 halık ulusu kişisi barısı bile Allah subhanahu ve teala şu 200'e yakın millet arasında bizge Allah Rabbul İzze Bulgar babalarımız arkalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri arkalı Allah'ın mübarek dinin kabul etirge nasip etti. Ve aradna emanete ala semavati vel ardi fe ebeyne en yahmillaha jir köklerge biz bu emanetini, din emanetini arz kılgan edik, alır baş tarttılardı. Edem balası kabul etti. Edem balasından ikenligi bizni, bende ikenligi bizni. Kaydağına yaşatırgan bulsak da elhamdülillah Allah'ını tanıp doğan ilinin kadrini bilip yaşayışlar ikenligi bizni şunun bilen bundan 1432 yıl ispat ettik elhamdülillah. Bundan sonra da hayırlı devamların Allah nasip etseydi. Şuşlayttırıp muhterem Rüstem Efendi Nurali Efendi'nin duruşluğu bilen bütün dünya Tatar Kongresi'nin Başkırstan'da bizde elhamdülillah anda milli uyuşmalar bilen, devlet uyuşmaları bilen, yetekçileri bilen, her kaysısı bilen
Radif Aritoviç selam da etti, ulu selamların tapşırığa koştu, ulu itibarını bütün güçte birile. Ali yakındağına Udmurti'de bulduk, Perim'de bulduk. Gubernatörler özleri Müslümanların bütün meclislerinde katlaşıp sözlerinde idi. Çünkü mine şu meclisler neticesinde Bulgar ilimizde de itibarımızın biri arkasında, anı yanartu hakkında, meşitlerimizni salu, hareketlengenimiz arkasında. Mine bu müvmesti biz birge degen söz kırı sözgüne tügül iken şundan da netice ikenlikini tanıgandan soň elhamdülillah mine ötken yılda referendumda Allah'ın birligine ruhi ahlaki kıymetlerimiz ata-babalarımızdan kalgan miras iken maddesi konstitusiyaga kirdi. 104 yıl boyuna devlet bularak Allah'ını inkar edip dinini hükümetten ayırabız degen bulup yaşadık. Şulay da Allah subhanahu wa ta'ala anardan kutulurga nasip etti. İlimiz titilse de. Titildi kıyagazda. Lakin şununda bir kaya titilgeni yok. Olu devlet. İş uşunda biz milyonlagan iman ehli bugün mingnegen hazretlerimiz de var Allah'a şükür. Üniversitetlerimiz, medreselerimiz, akademimizden de çıkıp bütün ilimizge hizmet, jin sızganıp hizmet etirge ezir. Devletimiz bile birge. Konstitutsiyada bu var. Вера в Бога и традиционно духовные нравственные ценности, наследие наших предков дегеннен соң, din hükümetten ayrım degen sözge de biz tamşıda karşı kelmemiz şulay bolsun. Atı 15'er vakit namaz okurga, 3'er ay oraza tuturga da belki koşurlar idi. Tutmasan ştraf alıp. Lakin bugünkü günde mine hazır Sovet Federasya'da devletimizin kanun çıkarının en ulu uyuşmasında balalarını okutu meselesi kile. Yartı yıldan berili. Bundan 2 atna elek Sovet Federasya'da tağında bir jıyılış buldu. Şunda kararları da kabul etilgen ministersolarga da alar gönderilgen. Belki ki bir yıldan ok. Bizning tilegimiz ol ahlak derslerin mekteplerde 1. klastan alıp 11'ge kadar yukarı oku yurtlarında batuşkalarda imamlar okutsın. Başka okutuşlar ruhi ahlaki dersini bire almay. 21-22 yaşlık kızlar el üzeri balada tapmaganlar bire almaymına. Aksakallar avullarımızda, şehirlerimizde, bigrek de avullarımızda atnasına hiç bulmasa 2'ye 1 barıp balalarının aldında basıp atananı ne için hürmet etirge gerek? Tuğan eline ne için süyürge gerek? Tuğanların bilen, yaştaşların bilen, mektepte, uramda, iti bilen, meşesi bilen, urmanı bilen, yılgası bilen, nişik yaşaşırga gerek. Bizge nişik vatan lekti de, bizden son kimge kalır şularını siz biz çilerge tiyişli. Meşitlerini saludan da olarak mesele bu. Ulu, davamlı, nişi getirip 1432 yıl boyuna bizim aramızda Allah'ın dinin, kadrin, hürmetini yaşayıp, düşmandan da saklap, balalarını da üstürüp, dil turunda kaygı bütünle hiçbirini de bulmagan. Bütün kurşesinde kim var, anın tilinde söyleşirge tırışkan. Et yandan ötürgen bolsa, anda da örüp de koyatırgan bolgan. Meşi yanında miyavlap gitettirgan bolgan. Her kim bile ortak tabışkan. Şunlara göre bu günümüzge kadar kildik. Bundan sonra tuğan tilimizni, urf adetlerimizni en evvel Allah'ın dinin saklauga sizden, bizden balalarımız, unuklarımız küte. Devlet bunlara itibar bire. Konstitutiyamızın tübü ol. Şunun içinde biz birge degen söz kuru tildegine kalmasaydı. Anda da barıp birbirimizin gaybetini söylep, birbirimizin gayiplep, tigisi bulay, busu bulay deyip tügül bir bulup Allah rizalığı için göz aldığımızda özümüzün balalarımız, unuklarımız ikenlikle isimizge düşürüp hizmet etülerini Allah Rabbim nasip eyleseydi bu izgi işini başlayışlar, bu meclisini uyuşturuşlarga da muhterem Rüstem Efendi, muhterem Vasil Efendi bütün köngülüğüz bile vakitinde, mümkünçiliginde tabıp
bu hizmetini bütün halkka ecri, savabı bulurluk, faydası kaytırlık, Allah'a da rıza bulurluk ötegeniniz için Allah razı olsaydı. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Бекзар рахмет, Hazretimiz. Söz Россия Федерациясы Müslümanları Dini Nazareti Reisinin birinci orunbasarı, Россия Müftüler Şurası Prezidium Ağzası Damir Hazret Muhiddinov'a verildi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Muhterem Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Efendi Nurgali ulu, Muhterem Mintimir Ağa Şarip ulu, Muhterem Şeyhülislam Talgat Hazret, Prezidium Ağzaları, din ehilleri ve dini uyuşmalar hizmetkarları, Muhterem Cemaatül Müslimin. Россия Federasyası Müslümanları Dini Nazareti, Россия Mufti Şurası Reisi, Mufti Şeyh Ravil Gıyneddin isiminden barçalarınızı İslam selamı bilen selamlayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala bu meclisi bizni mübarek hem devamlı kılsa idi. İn evvel 11. Mayda kazada bulgan faciga münasebeti bilen Tatarstan halkının teren kaygısını ortaklaşabız. Ömrü üzülgen balalar, okutucularının ruhları Allah karşında bulup, Rabbimiz urunların cennette kılsa idi. Yeşbunun ruhi iminliğe, can selametliğin kaygırtu bizning buruçubuz. Şuna göre, türlü taraflardan hazretlerimizni ortak mecliske cüyücü muhterem prezidentimizge rahmetimizni bildiremiz. Allah sizden razı bulsun. Muhterem cemaat, bizning hazırki tüp maksatımız İdil boyu Bulgar devleti halklarının İslam dinin kabul etünin 1100 yıllığın layıklı kürkem revişte ötkeriyor. Prezident Putin karşında, bütün il karşında bu yubileyini küterip çıkan için biz Mufti Ravil Hazret Gıyneddin'e rahmetli. Birevler, biçaralar bu hizmette fakat maddi yakınlığına kürdüler. Юбилей uyuşturu maksatın devlet birgen akçanı üzere bilişi dip anladılar. Allah uze küre hem bile niyetine karata acırında cezasında birecek. Her kim özünün fikirlev derecesinden çıkıp beye bire. 1989 yılda bu 1100 yıllık data bir kat bilgilep ötüldü. En zor ahamiyeti şunda, ol vakıgalar ruhi yanarışka yöneliş birdi. Bunun için muhterem Talgat Hazret Tecedin'e oluk rahmetimiz ve hürmetimiz. Şulaydı devletimiz miladi yıl isebine boyunca yaşı, şunun boyunca tarih yıl yazmasını alıp bara. Miladi boyunca bu yubileyini ötkeru ruhi tırmışka yana dert ister inşallah. Bu Tatarstan'ın gına tügel, bütün Rusya'nın bayramı bulurga tiyiş. Bizning tarih mirasımız, bütün ilnin tarihi mirası hem Prezident Vladimir Putin tarafından da şlay kabul etile. İdil boyu Bulgar devleti öz içine hazırki Rusya'nın bir neçe tübegen kupsanlı halklarının ata babalarının kirtken. Şuna ayta Allah'ım, Россия Federasyası Müslümanları Dini Nazaretine karıtırgan mahalleler, tübek idareleri, Vladivostok'tan başlap Kaliningrad'a tekli 1100 yıllık hürmetine çaralar ütkerirge, halkını ruhlandırırga niyetlep turalar hem hizmetin başladılar. Asırlar boyuna Tatarlar dinge ündevçi, magrifet taratuçu, meçet medreseler saluçu, vatatuçu, kitap basıp taratuçu, medeni hem ruhi mirasını saklauçu millet bulgan. Elbette, bugünküsü günde vazgiyet özgerdi. İlk Kafkas yagın isepke almaganda, Rusya'da meçitke yürücülerinin küpçiliği Tatar idi. Hazır ise meçitlerde biz Tatarlar azçılıkta kalıp barabız. Bu hal hatta Tatarlarının baş kalası Kazan'da küzetile. Moskov, Sankt Peterburg hem başka şehirlerini sülep tatarası yok.
Татарстанның үзендә хезмәт кылыр өчен дә кай вакыт республика içinde kadrlar табылмый. Biz dini ruhi hizmetke яшьләрне дәгъват кылырга өндергә тиешле. 30 yıllık dini яңарыш дәверендә biz берничә баскычны үттек. Сәләфчелек белән уйнау, евроисламны уйлап табу, җәдидчелек белән кадимчелек арасында каршылыкны куерту. Бу еллар дәвамында муфти Равил Гайнуддинның юнәлеше бер булды, bir hem modaga karab üzgermedi. Bu fikta İmam Azam Abu Hanife mezhebi, akidada İmam Tahavi hem İmam Maturidi yolu, tasavvufta Ahmet Yasavi hem Bahavuddin Nakşiband yolu, dini içtimai fikirde Şihabuddin Mercani hem Hüseyin Feyizhanov nigez salgan karaşlar. Şunысы mühim, yaşlarını ilimge, intellektual üsüşke tartırga kirek. Bizning üsüşübüz nıklı fenni nigizinde barırga tiyiş. Şuluk vakitta dünyavi tırmışның üzgerüve, Müslümanlarının türlü şartlarda yaşavları dini tırmışka pluralistik, king hem magrifetli karaşını talep ite. Bizning öz arabızda pluralizm açık bilinip tıra. Bir yaktan karaganda bir kanuni gizinde hizmet itemiz. Lakin respublikalarda işlep kilüçe dini uyuşmalar hem oblast, kraylarda işlevçe dini idareleri tamırdan ayrılıp duruçe şartlarda yaşayız. Respublikada İmam Muhtasip hükümet hesabına hizmet hakkı ala, daimi maddi yardım küre. Başka bir tübekte ise dini uyuşma citakçısı fakat hayriye akçasına hesabına yaşayıp, ul vandallarının, ksinofoblarının meçitlerge hücum itülerine, cumga günlerinde meçitlerge yöneltilgen tekşürülerge, İslamga pıçrak yaguları sabır itip, küp türlü karşılıklarga duçar bulup hizmet kuya. Bilgili, bu iki ruhaninin dünyavi tırmışka uz vazifalarına karşıları ayrılıp durur, alar bir-birsin anlamaska da mümkün. Biz Россия devletinin kanunu negizinde işlibiz. Lakin fikri hem ruhi müstakillikni saklıyız. Dini tırmışını bilgilevçe tüp mühim kararlar kabinetlarda değil, diniye nazaretinde tuvarga, ümmetinin menfaatin kaygırtırga tiyiş. Fikir aytuda da şulay. Çin məgnəsində mufti derecesine erişken din ehli hatalarını tankit iterge, dürüstlükni tura itip aytırga da burçlu. Gerçi kimgedir aşamasa da. Bu elbette devlet bilen işlevini bir niçik de inkar etmi hem kim etmi. Din ehlerinin devlet bilen kilişip, anlaşıp işlevi en birinci çiratta ümmetinin özüne kirek, cemiyette tanıçlık, iminlik bulsun için kirek. İli bizde türlü şartlarda yaşlavıcı bir niçe min Tatar din ehlerin nerse birleştire. Birinci çiratta biz akidede, şeriatta, örf, adette bir karaşta turabız, namazlarımızdan sonra bir yüksüzler bilen dualar kılabız, hem niyetimiz bir, dinimiz bilen birge milletimizni de saklav, ürçütü, fikri yaktan üstürü, yaşlarga dürüst terbiye hem yöneliş biriyor. Tatarstan bilen birden bulup, birge işlev hiç şiksiz kirek. Birinci çiratta bu Tatar tilin saklav. Meçet medreselerde Tatar tilinde terbiye biri için kirek. İkinciden ata babalarımızdan salıp kaldırgan arxitektur mirasını kaytaru hem tırgızu boruçu tıra. Mesela hazır vakitte Meskev'nin 1823-1825 yıllarda salıngan tarihi meçiti, Kasım'da Han meçiti, Tüben Novgorod'da Yarminke meçitin, Çita'dagi Sevdager Nigmatulin yurtın tırgızu işleri başlandı. Küpkine miras hazırda kaytırılmagan. Şul isepten Rostov-Don, Volgograd, Astrakhan ve başka şehirlerdeki tarihi meçitler. Tarihtagi galimlerimizin mirasın öğrenu, şerihlev üstünde işlerge kirek. Bu nisbetten bizning dini nazaretimiz yıl sayın
үткәрә торган Мәрҗәни, Фаизхан, Фахриддин, Гаспралы, Биги, Буби укуларында катнашырга, фәнни докладлар белән чыгыш ясарга сезне чакырам. 1100 еллыкка атап, без Шәһабуддин Мәрҗәни, Ризадин Фахриддин, Муса Җарулла Бигиларның әсәрләрен татар, рус, араб телендә нәшер итү эшенә кирештек. Ашпу хезмәтләрдә без берләшеп эшләрбез, иҗтиһад кылырбыз диеп өметләнеп ва дуада торып, сүземне тамам кылам. Итибарыгыз өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт, Дамир хәзрәт. Сөз Россия мөселманнары дини мәҗлесе рәисе, Мәскәү шәһәре Үзәк төбәк һәм Чувашия Республикасы мөфтие, Россия Федерациясының иҗтимагый палата әгъзасы Альбир хәзрәт Кыргановка бирелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, мөхтәрәм мөфти хәзрәтләр, имамнар, форумыбыз катнашучылары. Россия мөселманнары дини мәҗлесе әгъзалары һәм Россия Федерациясе иҗтимагый палатасындагы хезмәттәшләрем исеменнән бирегә җыелган кардәшләремне ихлас сәламлим һәм барыгызга да тирән ихтирамымны җиткерәм. Бүгенге милли үзенчәлекләр һәм дин дип аталган Бөтен Россия татар дин әһелләренең форумындагы очрашуыбыз татар халкының бердәмлеге елында уза. Ничә еллар дәвам иткән киңәш мәҗлесебез татар халкы тормышында һәм Бөтен Россия күләмендә абруйлы чарага әверелде. Бу хакта искәртү миңа аеруча куанычлы. Татар дин әһелләренә үзара аралашу өчен уникаль мәйданны булдыру ул Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич Миннихановның шәхси тырышлыгы нәтиҗәсе, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының казанышы дип беләм. Элеккеге елларда да форумның эшчәнлеге үз асылыбызны, татар телен, динебезне һәм мәдәниятебезне саклау өчен татар имамнарын берләштерү, идарә органнары һәм милли мәдәни оешмалар белән хезмәттәшлекне ныгытуга юнәлдерелде. Бу татар халкы үсеше стратегиясының иң мөһим юнәлешләренең берсе. Бу эшләрдә Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте мөфтие, хөрмәтле Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм аның фикердәшләренең инициативасын һәм казанышларын билгеләп үтмичә мөмкин түгел. Аларның мөкатдәс динебез һәм бай мирасыбызны өйрәнү, саклау һәм җәелдерү, иҗтимагый һәм гражданлык гамәлләре югары танылуга һәм хуплауга лаек. Олы мәҗлесебезнең хөрмәтле катнашучылары, дини вә милли үзенчәлегебезне саклауга да кагылышлы актуаль заманча проблемалар моңа кадәр дә тирән һәм җентекле рәвештә әңгәмә предметы булып торды һәм шулай булачак та. Шул ук вакытта сезгә искәртәсем килә. Без бу юнәлештә төбәкләрдә системалы эш алып барырга тырышабыз. Мәсәлән, минем өчен якын булган Чувашиядә белгәнегезчә урта яшьтәгеләр дә, өлкәннәр дә, безнең өчен аеруча мөһим булган балалар да тулы канлы татар мөхитендә яшиләр. Без бабаларыбыздан калган мәхәллә системасын саклап кала алдык. Мәктәпләрдә татар теле укытыла, иҗади төркемнәр, мәдрәсәләр һәм мәчетләребез каршында якшәмбе укулары излексез эшли. Тагын бер матур өметле күренеш турында әйтәсе килә. Батыр районының Кызылчишмә авылында мәгълүм сәбәпләргә күрә ябылган мәктәп бинасы хәзерге вакытта яңадан тыргызыла. Анда авыл халкы, якташлар, район башлыгы ярдәме белән зур төзелеш бара. 2022 елның көзенә биредә 3 катлы укыту бинасы, 150 кешегә каралган 3 катлы интернат, спорт мәйданчыклары, бакчасы булган комплекс сафка кертеләчәк. Әлеге Сәләт Батыр дип аталган яшьләр укыту үзәгендә ел әйләнәсендә 1500-дән 2000-гә кадәр кеше белем алачак, ял итәчәк, сәламәтләндереләчәк. Биредә татар телле мөхиттә Чувашстан диния нәзарәте, Казанда яшәгән якташлар җәмгыяте белән берлектә аерым чаралар үткәрүдә планлаштырыла. Проектның тулы бәясе 400 миллионга якын, беренче 50 миллион сум ярдәмен күренекле якташыбыз тапшырды инде, калганында ул ышандыра. Аллаһ иншалла башлаган эшебезгә ярдәм бирер. Без исә Россия Мәгариф министрлыгы белән бу хакта сөйләшүләрне дәвам иттерәбез. Санкт-Петербург җәмгыять мәчете каршында татар яшьләре төркеме оештырылып, бик матур эш алып бара. Еш кына яшьләр очрашып торалар, кызыксыналар.
Мәскәүдә дә без үз мәхәлләләребездә вәгазьләрнең төп өлешен татар телендә укыйбыз. Татар яшьләре оешмалары белән актив эшчәнлек алып барабыз. Быел көзгә иншалла Мәскәүнең мәркәзендә Зәйнулла Расулов исемендәге 2000 квадрат мәйданы булган үз милкебездәге мәдрәсәбезне сафка кертәчәкбез. Залда утыручы хөрмәтле хәзрәтләр, алдарга ирек бирмәс. Ирак Себердә дә милли үзенчәлекләрне һәм тәңгәллекне саклау программалары тормышка ашырыла. Васил Гаязов җитәкчелегендәге Бөтендөнья татар конгрессы делегациясе төбәкләребездә булып бу эшчәнлек белән якыннан танышты. Быел да без ислам һәм Себер татарларын өйрәнүгә багышланган берничә мәдәни мәгърифәтчелек чараларны уздыруны күздә тотабыз. Хөрмәтле форумда катнашучылар, хәзерге дөньяда барлык дәүләтләр дә киләчәк буынга тәрбия һәм белем бирүгә зур игътибар итә. Без барыбыз да әти-әниләр һәм әлбәттә балаларыбызның киләчәге турында кайгыртабыз. Шул уңайдан шушы югары утырышыбызның яшьләребезне оештыра торган белем һәм тәрбия бирү проектларына игътибар итүләрегезне сорар идем. Әлеге трибунадан түбәндәге тәкъдимнәрне яңгыратасым килә. Татарстан югары уку йортларының Россия Федерациясы төбәкләрендә урнашкан зур татар авыл мәктәпләрен шифлыкка алулары кирәк. Бу Пенза өлкәсендәге Урта Ләзән, Чувашстандагы Шыгырдан, Мордовиядәге Азюрка, Самар өлкәсендәге Али һәм Себердә урнашкан авыллар һәм башкалар. Бу авылларда безнең үзенчәлекле мәдәниятебез, гореф-гадәтләребезнең тамыры һәм халык тормышы нигезе саклана. Алар заманча тормышыбызның татарлык утыраулары, бәхетебезгә анда туган телебез, ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләре, йолалары сакланып калган. Аларга нигезләнеп танылган фән эшлеклеләре балаларны һөнәри һәм мәдәни яктан формалаштыруга юнәлдергән оригиналь программалар төзи алырлар иде. Рөстәм Нургалиевич, бу юнәлешне гамәлгә ашыру өчен сезнең ярдәмегез кирәк. Шул вакытта без үз туган телләрен белгән, Россия төбәкләреннән булган талантлы яшьләребезне саклап кала һәм үстерә алачакбыз. Шунысы да мөһим, алар яшьтән үк инде ислам нигезләрен белеп үсәләр. Мөхтәрәм кардәшләр, 2011 елның язында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев белән минем тормышымда тирән эз калдырган очрашуым булган иде. Минтимер Шәрипович бер сәгатьтән артык миннән Болгар турында сорашып үз киңәшләрен бирде. Ул вакытта мин ни өчен татарларның Болгарга йөрүләре турында бераз җитемсенеп кенә сөйләргә тырышкан идем. Бу җирнең безнең өчен ни өчен изге булуы хакында уртаклашкан идем. Хәтерләсәгез, ул вакытта безне хәтта берәүләр ширектә дә гаепләргә башлаганнар иде. Ләкин вакыт дарудыр. Әлхәмдүлилләһ, һәр нәрсәне үз урынына куйды. Болгар терелде, жанланды. Бүген Минтимер Шәриповичка Болгарны торгызуда үз позициясын күрсәткәне, Кыл Шәриф мәчетен яңадан тергезеп милләтебезгә кайтарганы өчен кабат рәхмәт белдерәсем килә. Болгарның тарихи вә дини әһәмиятен торгызу эшчәнлеге юнәлешендә юлбашчыбыз дисәм дөрес булыр, мөхтәрәм мөфтиебез Талгат хәзрәт Таҗиддингә дә рәхмәтләребезне җиткерәм. Бу эшләрегез өчен киләчәк буын мөселман татарларыбыз сезне изге дугалары белән искә алачагына иманым камил. Без Бөтендөнья татар конгрессына да аерым рәхмәтлебез, чөнки алар ярдәме белән бу гамәлләр зур масштабларга кадәр үсте. Хөрмәтле дуслар, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүнең 1100 еллыгы һич шиксез Татарстанда узачак мөһим вакыйга. Бу проектны Россия Федерациясы президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан хуплануы безнең барыбызга да зур җаваплылык исти. Тантананы тиешенчә әзерлек белән уздырудан тыш, Россия күләмендә мәгърифәтчелек эшләрен алып баруны да мөһим дип саныйм. Фәнни һәм публицистик әдәбият әсәрләрен бастырып чыгару, илебезнең халыклар дуслыгын чагылдырган видео һәм цифрлы продукция әзерләү шундыйлардандыр. Болгар дәүләтчелеге тарихы үзе үк безнең илебезнең бай мәдәни мирасыбызның аерылгысыз бер өлешен тәшкил итә. Милли мәдәни һәм дини кыйммәтләребезне, халык көнкүрешен, асылын саклау, ныгыту һәм үстерүгә юнәлттерелгән курсны гамәлгә ашыру өчен безгә бердәмлек һәм оешканлык кирәклегендә шигебез юк. Форумда катнашучыларга,
Татар имамнарына ve газиз халкыбызга сәламәтлек, бәхет ve иминлек телим. İzgi hayırlı гамәлләребездә Аллаһ үзе ярдәменнән ташламасын, һәр адым ve сулышыбызда юлдашчыбыз булсын. İгътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Альбер хәзрәт. Сүз Кырым Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Әмирали хәзрәт Абылаевка бирелә. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi hepimizin ve hepinizin üstümüze olsun. Allah hepimizden razı olsun. Evvela Tataristan Cumhurbaşkanı'na Rustam Minnixanov prezidentine teşekkürlerimize ve Mintimir Şaymiyev ağamıza, Tataristan'ın muftisi Kamil Hazret teşekkürlerimize ve Talgat Taceddin hocamıza büyükten büyük teşekkürler ve buradaki olan bütün Müslüman din kardeşlerime Allah hepinizden razı olsun. Bütün Kırım'daki Müslümanlardan sizlere büyükten büyük selamlar, teşekkürler. Elbette ki Tatar halkının en mühim olan din, milli iradesi. Bunu taşıyan 1000 yıllarca dinimiz, milli irademiz, mellikimiz, dilimiz şükürler olsun bugün timtik ayaktadır. Elbet burada toplanmamızın bu kadar Tatar halkının birlik beraberlikte olmasının büyük bir sebebi Mintimir Şaymiyev ağamız. Elbette bu Tataristan'daki olan bütün olaylardan çok akıllı, çok 100 yıl ögüne bakarak bir tedbirler, kararlar alması elbette ki bu Tatar halkının en büyük bir şans ve bir bugünkü gelecek hayatına ve geleceğine de büyük bir yol açmaktadır. Onu devam eden Rustam Minnixanov Cumhurbaşkanı'na elbette ki ne kadar teşekkür etseniz bu azdır. Bunun kıymetini bilmek için belki sizler unutkandırsınız. 91. senesinden olup geçen ama bizler de o günleri yaşadık. Ama yazık ki bizim ağalarımız, başlıklarımız bu ağalarımızı dinlemediler. Dinleselerdi belki bugün bambaşka bir vaziyet, durum olacaktı. Ama sorarsınız ki şikayet mi var Kırım'da, zorluk mu var Kırım'da? Hayır. Kırım'da hiç zorluk yok. Dini meselemizde binlerce şükürler olsun. Ezanlar, camiler, medreseler, hafız kurslarımız hepsi medreselerimiz çalışmaktadır. Hiçbir sorunumuz yok. Nasıl burada Müslüman halkından Slavyan halkını birlik beraberlikte yaşaysınız, bizimki de aynıdır. Sağ olsun bizim de başkanımız var. Orada Kırım'daki Aksyonov. Onlar bugün Müslümanlarla Slavyanların arasındaki hiçbir arıntı yok, bozgu yok. Sen özümüzün ki sen başkasın degen kelime yok. Şükürler olsun dinimiz inkişaf etmektedir. Söylemek istediğim bu ki bizler Tatar halkının en mühim olan bugünkü dinimiz, dilimiz, milli irademiz yaşamak ve yaşatmaktadır. Elbette ki biz bugün çok yaxşı anlamaktayız. Bütün dünyanın en muhtaç olduğu şey nedir? Sevgi, hürmet, saygıya muhtaçtır. İşte bunu aşılayacak, verecek, yapacak kimdir? Siz Müslümanlar, biz Müslümanlar. Dindir, İslam dinidir. İslam dini yaşanmadıkça hiç dünyada huzur olamaz. İslam dini ne kadar inkişaf etmeyeceğiz. İnsanlar bugün bilmem ki zarar getirmek, durdurmak. Hayır, bu olamaz. Kimse durduramaz. Ama bizler bunu çok güzel bilmekteyiz.
hürmetten, saygıdan, sevgiden dünyada başka hiçbir şey olamaz. Bu olmadıkça din de yaşanamaz. Dini de yaşamadıkça bu da olamaz. O sebepten sizlere Allah razı olsun diyeceğim. Tatar halkının gelecek inkişafına, dinimize, hepsine ve son olarak da bunu söyleyeyim. Tatar halkının başınızdaki olan Sayın Kamil Hazret müftümüz hayırlı olsun, tekrar kurultay seçimi geçti. Müftü olarak sayladınız. Çok güzel bir seçim yaptınız. Çünkü ehli sünneti taşıyan, atalarından gelen dinini, urf adetini, bütününü, ehli sünnetini timtik elinde tutan bir insan müftümüzdür. Ona sahip çıkarsanız inşallah geleceğiniz hiçbir zaman prezidentlerinizin bugün gelip geçtiği gibi Rustam Minnixanov'un dinine, diline, kitabına can küydüren, sahip olan bir insan, ben dua ederim sizlere, sizler de bize dua ettiniz ki Allah Kırım Tatar halkının da başına öyle bir lider versin ki her zaman milletini, dinini güzelliğe çalışan ve çağıran insan olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olunuz, var olunuz. Rahmat Bigzor Amir Ali Hazret. Söz Esselamu aleykum. Ciniz hayırlı bolsun. Çağırу üçün rahmet. Bizde musafirler boş kol bilen kelmey. Dini idaremizin adından, muhterem muftimizin adından bilekler vermek dileyimiz. Hürmetli Şaymiyevu Mintemiru Şaripoğlu'na. Bu da bizim kalıpta iman ile sürgünlük hakkındaki kitabımız çıktı. Kırım Tatarların sürgünlüğü hakkında. Allah razı olsun. Rahmet. Sizlere de büyük teşekkürler. Hürmetli Minnixanovu Rustamu Nurgalioğlu'na. Hürmetli Şeyh Raziyevu Vasiliy Gabdel Gayazoğlu'na. Hürmetli Samigulinu Kamilю Hazret'e. Rahmat Bigzor. Barысы ішінде сөз Дуслық ордені кавалері Башқұртстаннан келген Мұхаммед Hazret'e берілі. Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban, ham muhabbat iyasi bo'lgan Allah ismi bilan savmi qozon, ko'nglim sultoni, jilas jillaringda ankamning duosi bor. Shadra gumbazlarga sıyınganlar, nishka qalam manaralar. Tatarstan jiringni ubib didek dualar gavhari, ham dahi bolsun deyip seneler jevheri. İhlas demek İslamiyattır. İnsaniyatını Allah'a hizmet ettirmektir. İhlas bilen gamel kılık biz bu dünya konakları.
Сәлам булсын Уфа қаласынан, Мәшет Ихлас балқып тұрған орыннан. Раббым, хикмет білән, аш көңілімні. Халқым аңласын сөзімні. Бүгін түшіп диңгізге көп итеп інжілер алайық. Ғамәл үшін барысында көңілге салайық. Сіз милләтнің рухын көтәрушілер. Бітінімізді милләт үшін яшайық. Милләтіміз бізді яшаташак. Әр халықның ең зор байлығы исімі һәм ватаны. Ең қиммәтлі сифаты тәвәккәллік һәм жәһәтліктір. Ватансыз милләт башқаларға буйсынып яшар. Милләтсіз ватан тарқалашақ. Динсіз бір милләт изіләшәк. Дүнияға таралған ғазапларны, жафаларны бітіру үшін дин әһлләребез зур өлеш керттеләр. Бу эшләрне хатта сәясәтчеләр дә булдыра алмадылар. Дин әһлләребезнең хезмәте тарихыбызның иң якты сахифаларыннан санала. Җәмгыятьтә дегуманизация кризисы башланды. Монда моңа каршы без рухи көчләребезне җәлеп итәргә тиешлебез. Күктәге кануннар белән җирдәге кануннарның гармониясын тәэмин итәргә тиешлебез. Үзен тәнкыйть итү сәләтен югалткан милләт бөтенләй җир йөзеннән югалуы мөмкин. Тәнкыйть дөрес булса, бу дару. Дөрес булмаса, ул агудыр. Этник телләрне яки урындагы халыкларның телләрен белү, ул күңелләрдән күңелләргә ачылган тәрәзә кебек, йөрәкләрдән йөрәкләргә ачылган ишек кебектер. Ил атабыз Рөстәм Нургали улының татар теленең бүгенге халаты хакындагы саф хисле мөрәҗәгате йөрәкләребездән йөрәкләргә капка ачты. Без бит үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә, үз көебез булсын дип гомер кичерәбез. Ни өчен соң әле безнең өебездәге сандугаш безнеңчә сайрамый? Татар халык мәкале сандугаш оясында сайрый диләр. Менә безнең Уфа шәһәребездә ата-аналары татар лицейына балаларын китереп тапшыралар да, безнең балага татар теле дәресләрен өйрәтмәгез, безгә аның файдасы юк дип әйтә салалар. Күрәсез, тагы да бер татар халык мәкале әйтелгәнчә, кәкре агачның шәүләсе дөрес туры булмас. Сөйкле пайгамбәребез, балаларыгызга динегезне өйрәтмәгез. Балаларыгызга телегезне өйрәтмәгез. Балаларыгыздан динегезне, телегезне сөйдергез дип бәян итә. Мәгълүмдер ки, җимешсез кармакка балык, алтын балык эләкмәс. Без тауга менеп, ташка басып, кул күтәреп, Аллаһдан никадәр сорасак та, ул безнең кулларыбызга алтын яудырмаячак. Димәк, гайрат, баратик гайрат белән генә уңышлары Аллаһдан булачактыр. Борынгы гарәп мәкалендә Адам баласы белмәгәнен инкар итәр. Адам баласы белмәгәненең дошманыдыр дип боерыла. Балаларыбыз туган телен белмәсә, аның инкар итәчәкләр, аңа каршы булачаклар, хатта аңа туган телебезгә каршы дошманлык күрсәтәчәкләр. Милләтне сәламәтлек ярларына алып чыгу дин әһелләребезгә йөкләнмештер. Менә шушы сәбәптән имамнарыбызга бик югары таләпләр дә куелган. Әгәр дә химия укытучысы химиядан башка һич бер нәрсә белмәсә, димәк ул химияны да яхшы белми. Шул ук дәрәҗәдә дин әһеле дә диннән башка һич бер нәрсә белмәсә, димәк ул динне дә яхшы белми. Әгәр дә урындагы халык үзләренең имам хатипларын аңламаса, бу әле зур бәла түгел. Ә менә имам хатип халыкны аңламаса, аның телен, мәдәниятен,
тарихын білмесе, bu бәләнең бәләсе, bu милләтнең баш бәләсе, bu өммәттәге трагедия. Bir мәзһәптә булган, bir милләтнең, bir шәһәрнең, bir авылның, bir урамда, bir гаиләдә яшәгән кешеләрнең намаз уку тәртипләре bir төрдә булуы зарури. Бу җәһәттән пайгамбарыбыз боерды: җәмәгатькә охшарга тырышканнар, җәмәгаттән аерылмаганнар, бүлгәләнмәгәннәргә мәхәббәтем ваҗиптыр дип боерды. Бөек гарәп тарихчысы Ибн Халдун үзенең Мөкаддимә китабында буларны яза. Милләтне инқиразга яки бетерүгә алып бара торган сәбәпләр бар. Шуларның берничәсе: диндәге торкылык яки дини фанатизм революцион фанатизмнан да куркынычрактыр. Тагда көчле бер милләт үзе белән бергә гомер сөрүче зәгыйф аз санлы милләтне кыса һәм аңа зулым итә башласа, бу инде мәгълүм зур һәм көчле милләтнең үз башына буладыр. Көчле милләтнең таркалуына, үлүенә башкаларны җафалау, җәберләү кадәр тәэсир итүче нәрсә юк. Тарихын белмәгән, үз тарихы белән дус булмаган милләт бәхетсез. Бөек кешеләре, шәхесләре булмаган һәм аларны белмәгән милләт көчсез. Мәдәнияте булмаган милләт рухсыз. Көлтәне көлтә итеп тотучы нәрсә, аны кысып бәйләгән бау булган кебек, безне бәхетле дә, көчле дә, рухлы да итү юлында еллар дәвамында гайрәт итүче бөтен дөнья татар конгрессының фазилат яки үстенлек, зафар, җиңүләр казанып хезмәт итүсен дип дугалар кылмактабыз. Быел бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Габдулгаяз улының дистәләрчә тапкыр эш сәфәре белән Башкортстаныбызга килүе, республикабызның төрле төбәкләрендә зыялыларыбыз белән күрешүе, яна Ихлас мәхәлләбезнең имам хатибы, бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан буенча җитәкчелеге Аль-Фарид Дәүләтшинның сусап су эчкән кебек хезмәткә тотынуы һәм Татарстан мусульманнарының башлыгы Камил Самигуллинның Башкортстанга күп тапкыр самими сәфәрләре, менә буларның барысы да аның куәтле дәлиледер. Аллаһ насип әйләсә, иртәгә без бөек Болгарга сәяхәт тотачакбыз. Шул тарихи биләмәләрне шанлы ясаган, бөтен дөньяга таныткан, үзенә бөтен Болгарны гашыйк иткән остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин, президентыбыз Рөстәм Нургали, милләт атабыз Минтимер Шәрип улы Шәриповка кагылсынла иде фәрештәнең ефәк канаты. Шушы шәрәф хакына ягъзәле нәк сөйкле пайгамбарыбыз дуга иткәнчә, ягъзәле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын. Мәңге яшәгез, Мөхәммәд өммәтләре. Сезләргә Уфа мәркәзебезнең йөрәге булган, Ихлас мәчетебездә оештырылган илаһиләр халык ансамбле сезләргә рухи музыкаль күчтәнәч алып килде. Ансамблебезнең өстендәге затлы киемнәр Татарстан хөкүмәте бөтен дөнья татарлары конгрессының күңел шәрифенә баглы. Нәфислек җитәкчесе, Башкортстанның һәм Татарстанның ат кызанган сәнгать эшлеклесе композитор Афарим Акшурин.
Габдулла Тукай. Сөй халқыңны. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Koy vakit kile күңелгә Bismillah, Bismillah. Kaygı hasretler bulat Bismillah, Bismillah. Dünya ışık yaktıyız Bismillah, Bismillah. Bilen gene kilip qara Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sey ömrünü, sey halkını Bismillah, Bismillah. Sey halkının dünyasın Bismillah, Bismillah. Biz ula biz bilgili Bismillah, Bismillah. Tik ukinişke kalmasın Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kin көңіл buluşunan Bismillah, Bismillah. Maskalı işitsen vak degen Bismillah, Bismillah. Taptasınlar, hurlasınlar Bismillah, Bismillah. Tek canın hurlanmasın Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, ulug' vatanimiz Rusiya, jannat kibik mamlakatimiz, Tatariston, Boshqirdiston kugunda, baxit quyoshimiz, jihon qushog'ida imonlik yulduzimiz balqisın. Rabbimiz Allah bizlarni imansız etmesin. Allah bizlarni akılsız etmesin. Allah bizlarni vatansız etmesin. Allah bizlarni bayraksız etmesin. Allah bizlarni askarsiz etmesin. Amin. Aferin. Aferin. Muhammed Hazret, bek zor rahmat sizga. Cemaat bizning reglamент bilan birlikda biz ortila boshladik. Şol vaqtda prezidentimiz Rustam Nurgayevning olda ishlisi hukumatchilari bor. Shunga ko'ra biz aydagiz Rustam Nurgayevga zo'r rahmatli bo'lib, barig'izga da o'ngishlar, matur etib ishlarga Alloh taolo qabul etsa, ertaga ko'rishamiz Bulg'arda. Rahmat barig'izga da keluvdi. Bek zo'r rahmat sizga Rustam Nurgayev. Hozir so'zni men beram Kimir өлкәсеннән kelgan raisibizga Muftiy Tohir Hazrat Bekchantayevga rahim etasiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli Президиум, hürmetli Mintirmi Шарипович, Василий Габдулгаязович, hürmetli Mufti Hazretler, dini ehellere, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kemero şehrinde 2008 yılda Münire Meşidi açıldı. 2009 yılda anın negizinde diniye nazaret bağlıqqa kildi. Bugünkü günde 23 jirli dini uyuşmamız var, Allah'a şükür. Jirli uyuşmalarının kubisinde meşid var, meşid bulmagan jirde namaz oku yurti hem mahsus orunları var. Ötken yıl biz Berezovskiy, Asinniki şehirlerinde yaratılgan meşidlerini açtık. Bu yıl Allah dilese Kışlau isimli avulda hem Prokopis şehirinde yara meşidlerini açıran niyetimiz var. Allah'ın rahmeti bulsun şuşu izgi işinin her bir buluşuşusuna. Kuzbas şahtalarda işlep, milletimizin ruhun saklagan Tatarlardan sizge zor selamlar tapşırığa rüksat itiriz. Şahtalarının üzerinde urnaşkan Prokopis şehirinde meşid tezirge buluşkan için big zor rahmetlerimizni yetkiremiz Rustam Durgaliyevichga. İki mahalle meşitler kurga jir aldık. Bugünkü günde iş proyektler yasala. Bilgili meşitinin maturluğu anda yürüyüşü kişilerde. Hem bizge din ehillerine şu Allah yurtının barlık şartlarını tuğdırıp, halkka onay bulduru istebizde zor buruş bulup tura. Bugünkü günde köp jirlerde meşitke yeri turgan kişilerinin şakti ilişi kilgen halk Orta Aziya'dan. Allar için biz Rusiyanın Müslümanlar Şurasında migrantlarını sosyal medeni adaptasiya üzeri barlıkka getirdik. O her bir meşitimizde işli başladı. Rahmet şuşu muhim proyekt için Albir Hazret Urganov'a. Diniye nazaretimizde yıl sayın yaşlar için mahsus ilke forum iman hem yaş liderler mektebi ansar ütkeriler. Kışkı hem jegi spartakiyadalar, voleybol hem kiyiz itikli hokey turnirlarımız uza. Meşitlerimizin kubisinde dini kurslar, Tatar tili dersleri uza, şolay mahalle karşında hatın kız uyuşmaları işli. Pandemiya vakitinde uraza hem kurban gayetleri uzdırıldı, Allah'a şükür. Yıl davamında balalar hem hatın kızlar için türlü şaralar ütkeriler. Bu şaralarda әлі 5-6 yıl ilk kine jirli Tatarlarının köpçülüğü katnaşmıydı. Şuna göre her bir ülkede yaşayan Tatar kişisine barıp jeter için 2015 yılda Tatar milli medeni avtonomiyasını tezedik. O milletimizni, tilimizni, dinimizni, tariximizni, гадәтләребезне саклап калу һәм үстерү өчен. Рәхмәт бөтен дөнья Татар конгрессына безгә булышкан өчен. Татар кешесе белән күрешеп, сөйләшә башласаң күбесе әйтә: "Минем әби бабам намаз укыган, динле булган" дип. Дөрестән дә бит 100 ел элек карасак, халкыбыз динен дә тоткан, милли мәдәниятен дә саклаган. Ә бүген дин кешесе аерым, мәдәният кешесе аерым, bir istelge oturup bizge bik kirekli. Dini nazaret ayrım, Tatar avtonomiya ayrım vakitları uzdu deyip uylusu kile. Buldu. Jiter. Eyderiz bir şey isteli artına oturup, halkımızını saklap üstürü işine bütün kişimizni birib işlik. Dagistan'dan Rusya ülkeleri boyunca delegasya артından delegasya geriler. Her bir dini nazaretke üz kişilerin kürtürge turuşalar. Türlü şaralar ütkərələr. Niyetləri dürüst bolsa yaxşı. Biz akşa төлейбез deyip de Tatar imamın taba almıyız. Bir Müslüman kişisi Tatar milletinden tügül eytken idi. Hazret, min dua kılam, imamlarımız Tatarlardan bolsun deyip. Allah'ına milletlerine ayrım işe Müslümanlarını jiya alalar. Milli turmuş hem din her vakit birge öğrenip bara. Bizning jiyinimizning tip ismi de şol. Elbette milli turmuş digende jay vaqtlarında Tatar milli bayramı sabantuylar şarı jite.
Biz дә дин әһелләре сабантуйларыбызны милли тормыш белән бергә күреп баручы һәм халкыбызны берләштерүче бер майдан булып күрәбез. Бу ел 27 июнь көнендә Кузбасста, Кемерово шәһәрендә тарихи җирлектә бөтен дөнья шахтерлар сабантуеның уздырылуы моның дәлиле булып тора. Василий Габдулгаязович, сезгә моның өчен Алла рәхмәтләребезне җиткерәбез. Biz barabız da bu bəyramga Kemerov өлкәсендә яшәүче халкыбыз да, татарларыбыз да һәм әлбәттә губернатор җитәкчелегендә Рустам Нургалиевичка аерым рәхмәтләребезне белдерәбез. Шахтерлар сабантуе уздыру аның нигезе бар. У безнең сибелеп яшәүче халкыбызны бер мәйданга җыячак, аның абруен күтәрәчәк. Ышанам, шушы сабантуй тарихта үзенең тирән изен калдырачак, Алла бирсә. Хөрмәтле президиум, минем бер-ике тәкъдимем бар, рөхсәт итсәгез. Беренчедән, татар муфтиләребезне, татар оешмалары рәисләре белән бер истәлгә утыртып, уртак конкрет гамәлләр эшләү. Нигезгә итеп алырга татар гамәл стратегиясын. Төрле абруйлы татарлар белән дини әһелләрдән тарихчы, мәдәният, спорт яктан өлкәләрдә очрашулар үткәрү. Дин белгече һәм тарих белгечләре белән бергә тарихыбызны өйрәнеп, китаплар бастыру. Тагын да октябрь аенда узачак халык санын алу безнең өчен зур сынау. Бер татарны да югалтырга хакыбыз юк. Халыкка аңлату дин әһелләренең дә бурычы. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Таһир хәзрәт. Хәзер җәмәгать безнең пленар утырышның беренче бүлеген битү алдыннан йомгаклау һәм безгә бурыч куру өчен мин сүзне безнең Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе, Россия Федерациясының хезмәт гәрәе Минтимер Шарип улы Шаймиевка бирер идем. Рәхмәт итегез, Минтимер Шарипович. Hürmetli konaklarımız, din ahillerimiz, bana indi 10 yıldan artık vakit, şuşlay birgelep yığılışıp, fikir toplaşıp, bir-birimizini anlarga tırışıp, bizning bir-birimizni anlaşının bahası, oldurusunu aytkanda, indi biz sizin bilen köpübüz bunun şahitleri de yoğalgan dinimizni, ateistik turmuşunu kişirgen bütünübüzde bitindi. Hazır mına şuşunday ilmi özümüzün dinimizge birilgen şahıslarımız aşa, halkımız aşa, ekrinlep, yaڭaşa, deyip aytayım indi yaڭaşa digen söz şunsı, nişik kine ağır bulmasın, nişik kine bizning ağnan dinini çıkarıp atırga tilemesinler, ekrinlep, ayakka basabız, hem birleşebiz. Bu, bunda kim nedir gayiplev de, kimgedir nersedir etirge de ağır, çünkü biz üç şırımız balaları. Biz türlü cemiyetinin şunday buluğu, birak da Resiy yerliginde, bu bizning barımız içinde, bu ülkede zor sınav oldu. O zor sınav bizning ata-analarga da to'g'ri keldi. Biz ularning balaları, hozir endi biz ata-analar, bu mesele tezgina hal etilir, barımızda anlaşıp, bütünüsünde joyga salib bitiririz tez shirda degan tirishamiz, shulay tilak bor. Aning jengil bo'lmaganligini mana bugungi bek aqlli chiqishlar o'zi ko'rsatdi. Eng muhimi tilak bor. Eng muhimi
иң мөһиме омтылыш бар. Менә үзегезгә шушындай җаныгыз тәнегез белән, җаныбыз тәнебез белән тырышып йөрүебез, аның нәтиҗәләре әкренләп үзен күрсәтә башлады. Бу инде безгә тагын да дөресен әйтергә кирәк, көч бирә. Ишер китереп эш итәргә, үзебезгә ышанычыбызны арттыра. Моны инде без аңлыйбыз. Но башка юлы юк. Инде мондый зур эшләр эшләгән чагында бу бит инде халыкның киләчәге дә, безнең инде төзегән стратегиябызда тормышка ашыру бу. Шул ук вакытта үзгәртеп кору елларында Татарстанны декларация кабул иткәннән башлап, инде үз юнәлешен тормышка ашырга тырышуы үзегез белеп торасыз, ул җиңел нәрсә түгел. Дөресен әйткәндә, тормыш булай җәмгыятьтә шушындый тамырдан үзгәрешләр бара икән, ул беркемгә дә җиңел түгел. Рәсәй җитәкчелегенә дә ул җиңел түгел. Күреп торасыз, Рәсәйнең көчәюенә риза булмаган дөньяви җәмәгатьчелекне монда авырлыклар күп. Но минем шул шатландыра, менә чын күңелемнән әйтәсем килә. Менә шушындый шәхесләребезнең булуы, менә шулай халкыбызга хезмәт итүебез, ул безнең бурычыбыз да, дөресен әйтергә кирәк. Ну шушы бурычка менә шулай аның каһарманнарына әйләнү, шуны тормышка бөтен тәнегез, җаныбыз белән җырып чыгарга тырышу, алга сөрү, моның өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Чөнки бу борылыш еллары. Борылыш еллары. Аннан булай бит менә инде күп кенә тәкъдимнәр керә, сөйләшәбез. Кичә генә әле мин таяну ноктасы дигән тапшыруны карадым. Анда инде сезнең арадан булган кайбер дин әһелләре катнаштылар. Бик кызыклы гына киңәшләр бирделәр, аңлашу. Ну шул ук вакытта бөтен эшләнә торган эш, бөтен аңлашырга тырышу чын йөрәктән чыга. Нәрсә булыр иде, әгәр дә без менә инде СССР таралган вакытта үзебезнең хукукыбыз турында игълан итмәгән булсак, үзебезнең декларация кабул итмәгән булсак, декларация дәүләт суверенитеты турында Татарстан кабул иткәндә бит инде бик күп дөресен әйткәндә яла ягарга торучылар да булды. Шул вакытта хәтерегездә булса, мин аны хәзер дә әйтәм, ул безнең тарихи язмаларда да бар. Без бит дөресен әйткәндә автономияле республикалар гына түгел, союздаш республикаларда уже хукуксыз иде. Шул вакытта безгә бәлә тагарга тырышкан вакытта мин инде чагында җитәкче булу президент булгачтан, бөтен җавапчылыкны үз башына алгачтан әйтергә мәҗбүр булдым, ичене дә шулай аның. Рәсәйнең хукукы юк иде бит СССР алдында. Аның бер хукукы юк иде. Мин аны әйткәнем бар, иремчекнең нинди ничә процент майлык белән сатарга, ашарга ярый, теге бу өлкәдә. Автономия республикамы, краймы өлкәме союздан ни булмаса, рөхсәт булмаса, башка процент бирә алмыйдыр. Сиңа куйганнар икән анда 10%, 9%, 12%. Менә шушы хәлгә җиткән җәмгыять иде. Безгә инде бу мәсьәләләрдә ничектер гаепләргә тырышулар булса да, ул чагында без әйттек, ичене дә шулай аның. Рәсәй Федерациясының да хукукы юк иде бит. Беренче булып бит декларацияны СССР алдында Борис Николаевич Ельцин җитәкчелегендә Рәсәй Федерациясе СССР алдында хукукларын булмаганлыктан беренче мәртәбә декларацияны ул кабул итте. Безне гаепли башлагачта мин һәр вакыт әйтә идем. Мин әйтәм, Рәсәйнең хукукы булмаганда, менә автономияле республикада Татарстан декларация кабул иткән икән, аның нинди гаебе булырга мөмкин? Икеләтә безнең мәйдан хукук юк. Рәсәйнеке дә юк, гомумән федерациясенең. Безнеке дә юк. Башкаларныкы да юк шуннан соң. Менә бит шушындай авыр чорны
кичердек деп әйтәсем килә минем. Но рухыбызны якладык, сакладык, рухыбызны, омтылышыбызны. Бу безнең халкыбызның дөресен әйтергә кирәк. Инде үзебездә горурлык хисләре ныгытырга тиеш үзебездә. Ул безнең халкыбыз, без ул. Менә шушындый авыр елларны узу. Нәрсәләр генә булмады. Иң авыр елларда Татарстан, дөресен әйткәндә, хәзерге көндә дә әле Рәсәйдә ничек иттереп газ үткәрергә төбәкләрдә. Инде Владимир Владимирович та сөйли ул тирәдә. Без инде аны әллә качан оныттык, чөнки иң авыр елларда без бу мәсьәләне хәл иткән идек. Аннан булай теге тузган торакларны бастыру нитү. Мин аны ни өчен әйтәм, әгәр дә безнең максатыбыз бар икән, үзара аңлашуыбыз бар икән, күп эшне эшләп була. Безнең чөнки тарихта без Абдулла Тукайның әйтемен инде һәр вакыт кабатлыйбыз. Чөнки Тукай, Абдулла Тукай даһи, мин үзем шулай дип саныйм. Тарихта без эзлебез. Тирән эзлебез. Ул рух саклана, ничек кенә, нинди генә аңа һөҗүмнәр булмасын. Менә хәзерге чор безнең динебезне ныклап аякка бастыру, ансыз рухи байлык була алмый. Рухи байлык була алмый динсез. Динсез, динсез дип атыйлар инде безнең авылда. Аны кичкенә чагында йөридер инде ничек аңларга икән буларын дип. Менә шундый хәлдән аякка басып барабыз бит. Монда сезнең роль. Umuman үзебезнең менә барыбызның да инде. Бигрәк тә хәзер менә тел турында сөйлибез бит инде. Алар бер төсле әйтер идем мәгънә, төшенчә. Безнең алга баруыбызда җәмгыятебезнең, халкыбызның булганлыгын, җәмгыятебезнең булганлыгын күрсәтүдә. Чөнки ул без үзебез эшләмәсәк, эшли торган кеше түгел. Мин нәрсә өчен әйтәм? Әле менә инде 10-11 ел инде без очрашабыз. 11 ел очрашабыз. Аллага шөкер әле бу очрашуны теге бер очрашуда бөтен мәсьәләләр хәл ителеп бетерде диде. Барса да шәнри дигән андый безнең өмет булмады да ул. Но бит менә әкренләп аякка басабыз. Үз аң дигән нәрсә бар бит. Үз аң безнең ныгый. Үз аңыбыз ныгый. Менә инде бүгенге чыгышларда да бик җитди чыгышлар бар, дөресен әйтергә кирәк. Ул барыбызга да кагыла бит. Бергә җигелеп, бергә алып бармасак, үзебезнең ислам динен. Ул дөресен әйткәндә, без зур гынаһы алыр идек, әгәр дә без моның белән шөгыльләнмәгән булсак. Алла Тәгалә булды. Гынаһы булыр иде. Бик зур гынаһы булыр иде. Аны дөресен әйткәндә аңлату да авыр. Менә шуңа күрә шушылай җыелышып, әкренләп, кайда кызурак, кайда инде авырлыкларны җиңә бару. Мин дөресен әйткәндә, менә күңелем шатлана, шушындый шәхесләр, менә сезнең кебек шәхесләрнең булуы. Безгә бердәмлек кирәк. Безгә бердәмлек кирәк. Ул уйланулар, инде төрлечә фикер йөртүләр, омтылышлар ул һәр вакытта да бар ул. Булырга да тиештер ул. Но төп юлны, төп юнәлешне югалтырга безгә ярамый. Безгә любой башка вакытка караганда да, башка чорга караганда да хәзер берләшергә кирәк. Без үзебезнең көчебезгә үзебез ышана башладык бу мәсьәләдә дә. Бу бит мәсьәлә дөресен әйткәндә әле шунсы шатландыра. Ислам дине, инде без ислам дине балалары, татар балалары, башка мөселман халыкларның менә шундый рухының көчле булуы, шушындый омтылыш, шушылай ныгый баруы, аның сүздә юк нәтиҗәсе Алла бирсә, елдан ел ныгыячак, күренешә. Монда инде теге теория белән шөгыльләнмибез инде пока әле сезнең эшләрегез күп. Менә безнең Ханафи мазһаб филка юнәлешебез инде ул безнең кыблабызның булуы. Моның белән безгә дөресен әйткәндә башкача башка да килергә мөмкин түгел. Менә шулай дип әйтер идем мин. Бу берләшергә тиеш, без моны ныгытырга тиешбез, тирән әйтергә тиешбез. Чөнки бит менә инде академияләр ашабыз, хәзер уку белән шөгыльләнәбез, ислам
dinine. Менә бу мәсьәләләрдә инде сездән тора, чөнки сез безгә аңлатмасагыз, ныклап берләшеп алып бармасак, сакламасак үз мәсхәбебезне, ул җиңел булмас иде. Әлбәттә, менә ничек сакланган, менә Кырымнан чыгыш ясадылар, значит, бик матур иттереп. Ул бит язмышы ничек бит халыкның. Нинди генә язмыш үткән, язмыш сынаган халык бит. Динне югалтмый. Ул берләштерә, ул өмет тудыра. Инде мин монда зур хәзрәт түгел. Ни өчен әйтәм, үземнең менә борчылуларым, үземнең аңлавым турында бу мәсьәләләрне. Бу мәсхәбне безгә бик ныклап файдаланып эш итәргә кирәк. Тагын нәрсә әйтәсем килә иде минем. Менә хәтерегездә инде 10 елдан, 11 ел үтте вакыт. Беренче мәртәбә сезнең белән очрашып, Болгар җирлегендә инде действительно барыгызга да бик зур рәхмәт. Барыгызга да. Күп мишырда бит шушы узакка сузылган вакыт эчендә нинди эш эшләнде. Ул чыннан да Аллаһ Тәгалә ярдәме белән мин кайчагында үземдә аптырап куям. Әйтәм, ничек бу булай тиз эшләнде соң бу? Чыннан да шулай. Ул бит юктан бар булган дигән әйбер түгел бу. Бу мәңгелек тарихны, мирасны шулай иттереп бөтен дөньяга күрсәтү. Бөтен дөньяга бит күрсәтте. Булай гына бит бөтен ЮНЕСКО исемлегенә керер өчен, ЮНЕСКО исемлегенә керер өчен башта шушы тәкъдим ителгән тема ул дөньядагы иң дөресен әйткәндә булмаган или иң бәһәле вакыйгалар буенча гына кабул ителә. Ул ничә томнар, нинди генә экспертлар, меңәрләгән экспертларның эшләгән инде нидә әле бу теоретик яктан гына карыйм мин. Кул белән эшләгән, торгызган, мирасын торгызган күп эшләр эшләнде. Аны дөнья тануы бит нәрсәдер. Дөнья тануы. Күп вакыт узды, менә 1100 еллыкны хәзер уздырабыз, Алла бирсә. Ул зур казаныш, мин сезгә әйтәм. Инде Ходаем матур иттереп, исәнлек саулык белән уздырырга гына кирәк. Менә эшләгән эш нинди, менә монда әйтеп була инде, менә үзең дә әйтәсең, инанасың. Мин бәлкем кабатлыймдыр. Әйтәм, Аллаһ Тәгалә ярдәм булмаса, бу ничек булай эшләдер иде икән дип. Чөнки барыбызның да омтылышыбыз бер. Мин нәрсә киңәш йөзеннән әйтер идем. 1100 еллыкны уздыру, ул күп тарихи яктан ислам диненең узганы һәм киләчәге турында, хәзерге көндә торышы турында күп мәсьәләләргә җавап бирә. Бу чиракта менә безнең белән, менә безнең барыбызның ролебез нинди зур. Шушы дәрәҗәгә җиткердек. Рәхмәт Владимировичка. Ул торгызганда да без бу проектлар белән төгәлләнә башлагачында күп ярдәм булды. Үзебезнең республика җитәкчеләре хәзерге вакытта Рөстәм Нургалиевич, инде беренче созыв вакыт бара. Инде дөрес эшлисез, значит, шундый рәхмәтләрне итеп, аннан булай күп ярдәм итәргә тырышып, көндәлек тормышларда, көндәлек татарларның яшәгән урыннарында. Бу зур мәсьәлә. Мин әйтәсем килә нәрсә? Президент, Россиянең президенты бу мәсьәләгә уңай җавап биреп, шундый карар кабул ителде. Ул зур, мин әйтер идем, хәл. Безгә сезнең белән эшләр күбәя генә. Мин әйтер идем, менә хәзер бу форсаттан файдаланып, матур иттереп уйлашып, киңәшеп, бер-берегез белән, безнең белән кирәк икән. Үзегезнең губернаторлар алдында нинди җитлеккә мәсьәләләр бар, аларны куярга кирәк. Бу инде бу сездән генә хәзер чыкмый. Бу инде гомумән хәзер безнең илебезнең дөресен әйткәндә масштаблы проект бит. Вакыт бар. Ул бер вакытта да соң булмый, моның кызуында суарга кирәк.
Моны уйлашып матур иттереп, анда бит кайбер төбәкләр бар, мәчет салырга урын да бирмиләр, или комашаулыйлар. Ул андый мәсьәләләр ул чыга инде, ул аңа сәбәбен эзләгән кешегә. Кайчанда ки Россия президенты бу мәсьәләләргә үзе дөресен әйткәндә ризалык бирде, бу форсаттан файдаланырга кирәк. Матур иттереп файдаланырга кирәк. Сез җитлектән, сез акыллы кешеләр, түземлегегез дә бар. Бу мәсьәләләрне хәл итәргә тырышырга кирәк. Тырышырга кирәк. Әгәр дә инде бу трибундан бәлкем барсын да итеп бетереп булмыйдыр. Бу мәсьәләләрне куеп, нәрсәдер хәл ителми, ниндидер аңлашмаучылыклар килеп чыга торган булса, без дә белә торып аны менә бөтен дөнья конгрессыбыз аша ул безнең булган җегет. Шәйх Разиевич аны да матур итеп киңәшләшеп, безгә конфликт кирәкми. Безгә кирәк шушы этапны матур итеп аңлашып, сезнең эшләрегез күп, хәл ителмәгән мәсьәләләрегез күп. Әле сез аны былай да тәрбияле кеше буларак, инде тыйнак кеше буларак та, дин әһелләре буларак та сез аны менә әйтергә тырышасыз, әйтәсез, без инде аңлыйбыз аны. Шундай матур итеп, но халыкка бит динне урыннарда саклау өчен, җәлеп итү өчен, бигрәк тә үсә торган яшьсмер буыннарны бу мәсьәләне, бу вакытны югалтмаска кирәк. Ул көн сайын була торган әйбер түгел. Мин аны үземдә уйланам, ярый әле менә шулай килеп чыкты бу. Аллага шөкер. Аллаһ Тәгаланың аның дөресен әйткәндә ризалыгы менән инде килеп чыга. Менә шуннан тагын да ныграк инанасың. Үзебезнең тоткан дөресен әйткәндә уйлаган фикерләребезне тормышка ашырга тырышу. Моннан файдаланырга тырышырга кирәк матур итеп. Чөнки сез анда яшисез. Анда мөселман кардәшләребез яши. Ул бит дөресен әйткәндә башка диннәр өчендә җәмгыяте шундый. Алар белән хисаплашмыйча булмый. Но монда инде менә шушындый вакыйга бар икән, ул көн сайын була торган әйбер түгел. Аны бик матур итеп, киңәшләшеп, бик зур рәхмәт. Эшләргә кирәк моның өстендә. Эшләргә кирәк, чөнки эшләмичә булмый. Аннан болай менә Татарстанда хәзер әйбәт кенә эш бара. Безнең инде мөфти хәзрәтебез Камил хәзрәт Рафик Мөхәммәдшин, ул безнең бәхетебезгә каршы Россия институты бит. Россия Ислам институты бит Казанда. Анда бит әзерлибез. Инде дөресен әйткәндә исламга хезмәт итә торган шәхесләрне ансы да зур нәрсәннән булай дәреслекләр әзерләү, асхаблар әзерләү мәсьәләсендә, программалар әзерләү мәсьәләсендә без киңәшләшеп эшлибез. Ислам академиясе белән дә бергә әле анда эшләребез шулай ук бик күп, но мөмкинлекләр туа. Тарихта булмаган нәрсә бит, тарихта булмаган нәрсә изге Болгар җыенда Ислам академиясе ачылды. Барыбызга да рәхмәт. Шулай дип әйтәсем килә минем. Ачылды әле анда эш башлана гына, чөнки үзебезнең дин әһелләребез бит булачак. Ул бит бөтен гомумән Россия өчен дә бик файдалы. Әле монда бөтенлегебез тату булып бердән булсак та таманга килә дөньядагы бара торган хәлләрне исәпкә алсак. Менә бу матур эш башладык мәчетләрдә балаларны укыту. Бу тел эчендә, телне саклар эчендә бик уңай, мин әйтер идем, хәрәкәт. Шул ук вакытта аның ата-анадан килә бит. Ата-аналар белән ризалык алып, менә безнең хәзер 100дән артык мәчеттә, шулай бит. 100дән артык мәчеттә инде шундый курслар оешты. Шундый курслар оешты. Без аны байтабыз, ныгытабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Моны шулай ук карарга кирәк. Аның бит дөнья көн бара, гомер уза, әкренләп. Балалар менә шунда укып чыгып, бала чакта бит әти-әнисе дә инде шуңа өндәгәчтен ул башка керә ул. Башка керә, сеңдереп калырга. Сеңдереп калырга.
Моны карарга кирәк. Чөнки әле бездә үзебездә дә Татарстанда эшләр күп, безнең мәчетләр саны бит нәрсә әйткәндә күп. Аллага шөкер. Ну, бөтен җирдә моны карарга кирәк. Менә буның турында уйлаганда шундый фикерләр килә башка. Хәзер бит инде техник мөмкинлекләр зур. Ана бит нәрсә кыландыралар, балаларның тәрбиясенә, балаларга ничек тәэсир итәргә, ничек үз аңнарын үзгәртергә, нәрсәгә барып җитә. Алла сакласын. Анда без бергә бу мәсьәлә белән шөгыльләнергә тиеш. Техник мөмкинлекләр. Элек без үскәндә теге Азатлык радиосы беренче мәртәбә сөйли башлагачтан, дөресен әйтергә кирәк, мин әле үзем ул чагында иптәш егет белән 6-мы, 7-мы класста укыйдыр идем, радиоприемник ясаган идек. Нәрсә сөйли икән булар дип. Шуны уйлап шаккатып ятам. Әле без теге длинный волнаны тоттык ул чагында үзебез ясап приемник. Хәзерге вакытта бөтенесе әзер, сөйләп торалар, кызыксындырып торалар. Монда чыннан да ул бу яшьтәге буыннар, яшь буыннар түгел, анда үзең шикләнә башларсың, күбрәк тыңлый башласаң. Менә монда бик зур эш тора. Бу әле зур эшнең башланышы гына. Минем бераз вакытым бар, уйланырга, әйтергә дөресен әйткәндә әзрәк теге удаленкада да булгачтан. Моның бу турында мин аны үзем дә уйлаганым, әйтәм, сезнең белән очрашырга насип булса, мин бу динем фикерне әйтәсем килә. Бездә тәҗрибә бар. Тәҗрибәбез көннән-көн ныгый, тирәнәя. Ул яктан, методик яктан башкасы, тагы нәрсәләр эшләргә кирәк. Минем уйлавым буенча, без бу мәсьәлә белән шөгыльләнергә тиеш. Бу барыбыз өчен дә бик мөһим мәсьәлә. Мөһим мәсьәлә. Моны бүген эшләмәсәк, аны кичә эшли башларга тиеш идек. Кичә эшли башларга тиеш идек. Аның ни бар? Балаларга, сиңә балаларга. Әти-әнисеннән ризалык алып, әти-әнисе белән җибәрде мәчеткә, мәчет каршындагы курсларда уку. Дөресен әйткәндә, аның формасы җәлеп итүе, җанга үтеп, җанга ята торган булуы бик зур нәрсә. Аның белән бит файдаланырга кирәк. Менә мондай инде сездән дә өйрәнергә кирәк, барыбызга да бер-беребездән өйрәнеп, бу мәсьәләләр белән безгә дөресен әйткәндә ныклап шөгыльләнергә кирәк. Шуны аннан белән инде әйтә башлагачтан уйлашырбыз, кирәк икән инде Рафик Мөхәммәд, сез белән безнең инде сүздә булды ул турда. Сүздә булды. Bütün metodiklarını yasap, aralashıp, ниндидер формада үзәк. Аннан булай без моны онлайн форматын яхшылап хәзер файдаланырга тиешбез. Ничек эшләп чыгарга моны, нинди ресурслар нәрсәсе карарбыз. Менә бу эшне каядыр булса теге кичектерге ярамый. Кичектерге ярамый. Әле шуларны әйтеп өлгергәнемә дә мин шат. Менә инде Аллага шөкер җыелышкан сайын алга барабыз. Алга барабыз. Ну шул ук вакытта замана үзгәрә бик каты. Замана үзгәргәндә шушы үзгәрешләрне без сизеп файдаланырга тиеш беренчедән. Үзебезгә зыян итмәскә тиеш. Үз ара бердәмлегебез булырга тиеш. Әле монда бердәм була турып та таманга киләчәк. Бердәм була турып та. Менә шатландыра бит әле, нинди генә язмыш булмады менә Кырым татарларының. Шушы чаклы халыкның дөресен әйткәндә узган тарихлары. Инде вакытта юк, мин гафу итәм. Картая барган сайын шулай озаграк сөйлисең инде. Гафу итәм, сезнең намаз вакыты, өйлә намазы вакыты җиткән. Мин төп менә шушыны әйтәсем килә иде, онлайн форматны безгә файдаланырга кирәк. Мөмкинлекләр туа. Бу техник мөмкинлекләр туа икән, без моны файдаланырга тиеш. Анда уйларбыз тагын ничек иттереп, үзәген ясап, Казандамы, тагын төп кайбер төбәкләрдәме. Бу хәрәкәт кирәк. Хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтер идем мин. Рәхмәт үзегезгә, менә шулай матур иттереп килүегез, берләшүебезгә, яшәргә исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз.
Ул мындай хәлләр, ковидлар фәләннәр алар булган инде элек заманда да. Алла Тәгалә ярдәме белән ул вакытларында уздырганбыз. Хәзер дә үз-үзегезне саклагыз. Сезнең күбебез өлкән кешеләр, өлкән кешеләргә бигрәк тыныграк сакланырга кирәк. Чын күңелдән әйтәсем килә, менә бит тирән хөрмәт белән барыгызга да. Менә шушындый хезмәтне алып баруыгыз шушы чорда. Алла Тәгалә ярдәме белән, рәхмәте белән. Рәхмәт чын күңелебездән. Исәнлек саулык. Бик зур рәхмәт сезгә, Мөхтәрәм Минтимер Шәрипович. Сезгә дә саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Аллаһ теләсә, 2нче елда да 1100 булганда бергә булырга насыйп итсен. Бүтән елларда да менә шул ук вакытта җәмәгать беренче утырышны бетерер алдына әйтәсем килә. Безнең Мөхтәрәм Минтимер Шәрипович та, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич та прививкалар ясадылар коронавирустан, шуңа күрә сакланырга кирәк. Уйлагыз, ясагыз, без бердәм булып исән сау булыйк. Хәзер Кирәк булса Казанда ясагыз. Кирәк булса бүген иртәгә дә ясагыз. Оештырабыз. Есть. Шуңа күрә автобусларга утырып Казан мәчетләренә барабыз, дуга кылабыз, төшке аш була һәм 4нче артында монда оештырабыз, җыелабыз. Рәхмәт.